Гомерем, неге шабасың син? Әллә синен орттан куалар? Hiç аңламыйм. Кая чыгасың? Күн артыннан төннәр туалар. Таң атта да кич була дип, юкка гына димәк җырланмый. Җырланмаган җырлар бик күп әле. Без китмибез әле, җырламый. Чапма гомер, синең чабуыннан бер кем тартмый. Тукта, ашыкма. Әллә синең өчен бөтен җиһанның күк гөмбәсләре дә ашыкмы? Эшләнмәгән эшләр, җырланмаган җырлар, киләнмәгән киләр бар әле. Бер мизгелгә генә тукта әле гомер. Шул мизгелдә бераз кал әле. Шул мизгелдә бераз кал әле. Автор Гөлнур Галимова.